һәр бала чынлап та сәләтле. Химия ул бик зур иҗат. Бу теге ашарга пешергән кебек. Мин директор булам дигән хыялым да юк иде. Усал кеше диләр. Балаларны алдап булмый. Алар сиңа я ышаналар, я ышанмыйлар. Һәр вакыт хәрәкәттә булырга кирәк. Барысы да сектор. Минем гаиләм, ул минем өчен, безнең гаилә әһелләре өчен сектор. Вау, ә бу бит татарча икән, татарча да заманча була ала. Әйдәманнарны табу ул бер бурыч. Кеше нинди булса, өлкәдә профессионал булырга тиеш. Сәлем, bu маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Сәлкеш ролиннан сәләт яшьләр үзәге директоры вазифасына кадәр үскән шәхес. Тәмле ашарга, пешерергә, бокс һәм тагын әле бик күп төрле хоббилар иясе. Һәм инде гомергә активист һәм лидер Айгөл апа. Барысына да сәлам. Айгөл апа, сәлам. Нишкәләрегез? Шәп, алдагы, гадәттәгечә. Гадәттәгечә, шуннан да. Безнең тапшырубыз маршрутка дип атала. Һәм безнең тапшыруда без чакырган кунаклар безгә үзләренең яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Һәм без бүген КХТИ бинасы янында. Казан Милли тикшеренү технология университеты, Казанда урнашкан югары уку йорты. Әлеге университет илнең 159 техник уку йорты арасындагы рейтингта 10нчы урында тора. Казан Милли тикшеренү технология университеты 1897 елның 10 сентябрендә Казан сәнгать училищесы буларак оеша. 1919 елда училище эш факультеты белән Казан политехника институтына әверелә. Ә инде 1930 елның 13 маенда Казан политехника институтының һәм Казан дәүләт университетының химия факультетлары нигезендә Казан химия институты барлыкка китерелә. Башта ул Бутлеров исемен йөртә, соңыннан Киров исемендәге Казан химия технология институты дип атала. 2010 елның 20 маенда гына Милли тикшеренү университеты исемен ала. Һәм шуның нигезендә 2011 елдан Казан Милли тикшеренү технология университеты югары профессиональ белем бирү федераль дәүләт бюджет мәгариф учреждениесе дип үзгәртелә. Бүген университет ватаныбызның иң зур технологик белем бирү базасы булып тора. Нәк шулай, әйе. Сез монда укыдыгыз, ялгышмасам. Әйе, мин үзем Ярчалы шәһәреннән һәм Казанга килеп күченгәч, мин нәкъ менә шушы бинадан башладым, чөнки нәкъ менә шушы төп бинада мин укыдым. Монда минем кафедра, монда минем лаборатор эшләрем, монда минем актив студент чагым үтте һәм менә шушы маршрут буенча мин күп кенә вакытлар, күп кенә сәгатьләр йөрдем. Менә Ярчалыдан дип әйттегез үзегездә. Минем шундый стереотип бар иде. Менә шундый зур шәһәрләрдән Ярчалы кебек чыккан кешеләр татар телен бик камил белми дип. Менә соңгы вакытта миңа Ярчалыдан бик күп танылган шәхесләр очрый. Һәм алар татар телендә искиткеч беләләр һәм теге үз милләтен дә шулай дип теге алга сөреп яшәүче кешеләр. Менә аның сыры нәрсәдә димме соң инде? Тел дигәндә без әйтәбез татар теле, мәсәлән, безнең өчен ул туган тел генә түгел, ул әни теле, ана теле. Бу беренчедән гаиләдән. Безнең гаиләдә татарча сөйләшәләр күбрәк. Икенчесе ул, әлбәттә, мин мәктәп вакытында сәләткә эләктем. Һәм сәләт мөхите әлбәттә шулай миңа тәэсир итте. Һәм инде мәктәптә дә минем телгә карата мөнәсәбәт булды. Ничек дигәндә, чөнки мин татар теле әдәбият буенча олимпиадаларда катнаштым. Олимпиадаларда катнаштым дидегез. Һәм инде бу мәгълүматны таптым. Сез сәләткә беренче тапкыр нәкъ менә шул олимпиадаларда җиңеп эләккәнсез. Әйе. 9нчы сыйныфта иде. Әйе, 9нчы сыйныфта мин республик күләм олимпиадаларында катнаштым. Казанга барып, һәм инде кайткач, урын алгач, миңа шалтыратып, котлыйбыз һәм сәләткә чакырабыз дигән шалтырау килде. Шәп, менә барыбер бит сәлкешнең тормышында беренче смена ул иң истә калганыдыр. Сез менә беренче сменагызны ничек хәтерлисез? Әйе, хәтерлим. Минем беренче сменам Сәләт Раушан сменасы. Һәм беренче тапкыр без менә Казанның КФУ янында җыелыштык. Һәм инде анда ук мине әйдәманнар биләп алды. Сәлам, син кайдан? Кил, рәхим дип, һәм менә шундый
жылы сәләт мұхитына шумдым. Һәм кызыклы факты, сезнең бит беренче әйдәманыгыз Тимур абый Сөләйманов булган. Ул минем беренче өлкән әйдәман. Өлкән әйдәманыгыз. Менә бит ничек теге кайчандыр шундый русча әйтим инде случайность кебек тыелган әйбер. Аннары менә тормыш буйлап сез хәзер бергә эшлисез, бергә проектлар алып барасыз. Сез лицейда укысыз һәм Пушкин исемендәге лицей алышмасам. Һәм анда да инде сез мәктәпнең үз идарәсендә президент буларак эшлисез булмыйдыр инде ул менә шундый теге мәктәп программасы буенча шундый укудан тыш шөгыль. Ышандылар миңа мәктәп укучылары шундый вазифаны тапшырдылар. Мәктәп үз идарәсенең президенты итеп сайладылар. Бер ел эчендә мин шушы вазифаны башкардым. Зур команда белән эшләдек. Бик кызык иде. Укудан тыш менә мәктәптә калып, менә шулай кайнаштык инде. Һәм анда да инде сез теге ниндидер җитәкче вазифасын менә карьераның башы дип атап булыр микән бу эшне? Бәлки шулайдыр да. Менә дөресен әйткәндә, мин сәләттән кайткач ул вазифага керештем. Аңа алда мин күбрәк менә укуга йогынты ясадым. Менә инде сәләттән кайткач ничектер үземә ышанып, менә шулай канатлар бераз гына ачылды һәм инде менә шундый вазифага да керештем. Һәм аннары бит инде сез сәлкеш ролиннан башлыйсыз, әйдәманда буласыз, өлкән әйдәманда буласыз. Менә ул бөтен вазифаларны менә хәзер искә төшереп карасаң, кайсысы сезгә иң якыны димме, яисә иң ләззәтләнеп эшләгәне? Менә алай аерып әйтеп булмыйдыр ул, бик авыр. Нишин дигәндә, чөнки һәрберсенең үз шундый тәмле вакыты бар. Сәлкеш булганда, хәтерлим, сары галстук бирделәр. Беренче тапкыр сәләт белән танышасың, барсына да шаккатасың. Көндә яңа ачышлар, бу бик рәхәт. Һәм син бер нәрсә өчен дә җаваплы түгел, бар тик үзең өчен генә, һәм барсы да синең өчен төзелгән мөхит. Бу беренчесе. Икенчесе әйдәман булганда шулай бик кызыклы. Чөнки яңа җаваплылык өстәлә, һәм син инде сәлкеш күзлегеннән түгел, бераз гына башка яктан карый башлыйсың, һәм инде сәләт тә башка яктан ачыла. Бу төнге планеркалар, төнге очрашулар әйдәманнар белән һәм башкалар. Өлкән әйдәман директор булу шулай ук кызыклы, чөнки син үз аланың эчендә генә менә шулай йөрмисең, бөтен алан ачыла. Bütün төркемнәр, bütün сәлкешләр белән танышу мөмкинлеге. Менә сезгә күңелегезгә якынрак тиме, барыбер безнең бит теге психологик төзелешебездән дә тора ул. Өлкән әйдәман булу якын бик рәхәт иде. Менә хәтерлим, 2013 елда мин өлкән әйдәман булган идем. Барыбыз да дуслар, сәлкеш булып бергә башладык, аннары әйдәманнар булып, һәм менә шу команда белән директор Ислам Абувалиев иде. Һәм мин өлкән әйдәман ничектер бик истә калды, бик шундый бай эчтәлекле смена булды. Һәм инде сәләт турында әле без бүген бик күп сөйләшербез, башка нокаларыбызга да баргач. Монда уку урыны турында сөйләшик инде. Сез бит нефтяник юнәлеше буенча укыдыгыз ябышмасам. Мин мәктәптә укыганда 10-11 сыйныфта химик-математический сыйныфта укыдым. Һәм минем атнасына 9 сәгать химия керде. Менә шушы фәннәр минем күңелемә бик якын иделәр. Олимпиадаларда да шулай ук катнаштым. Безнең бердәм дәүләт имтиханнары да булды. Химияны, математиканы тапшырдым. Һәм инде шулай ук 11 сыйныфта ТНВда шундый тапшыру бара иде. Химический бум. Без анда катнашып, сыйныфташлар белән җиңеп, шулай ук шушы югары уку йортына керергә дигән юллама алдык. Һәм нефтяникка укыдым. Бу миңа бик ошый иде. Лаборатория эшләрендә бик ярата идем. Миңа бик якын иде, ләкин шул ук параллель рәвештә студент вакытта сәләттә дә эшли идем. Югары уку йортын тәмамлагач, минем алда сайлау иде. Кайсын сайларга, һәм мин сәләт юлын сайладым. Менә шулай. Һәм бу минем өчен бик гаҗәп булды. Химия, физикалар, бу бик авыр фәннәр һәм гадәттә башка төзелеш безнең теге баш мие төзелеше дә барыбер иҗатка якын хәзер сезнең һөнәрегез миңа калса һәм ниндидер теге активлык ягыннан да миңа калса бу бөтенләй башка тип кешеләр. Юк, бу минемчә стереотип. Химияда ул иҗат.
Чөнки менә мәсәлән мин хәтерлим, без яңа катализаторларны сынап карадык. Көн сайын син шул бер опытларны менә шуны ясыйсың инде. Бер яктан син мантык ягыннан карыйсың, беләсең, нинди закономерностьлар бар, ничек булырга мөмкин. Икенче яктан син инде карыйсың, үзең дә бераз гына бу реагент температураны бераз гына үзгәртсәң ничек була, менә монда, бәлки монда шулай тегеләй. Бу теге ашарга пешергән кебек. Химия ул бик зур иҗат. Укырга кергәндә сез шуна да нефтяник булырга хыялланадырыгызмы? Әйе, шулай хыялланадыр идем. Чөнки йогынты ясадылар минем сыйныфташлар. Мәскәүдә сыйныфташларым бар иде. Кемдер нефтяник булып эшли бүгенге көндә. Ләкин инде менә тирәнтен таныша башлагач, минем башыма шундый фикер килде. Бу кызлар өчен, шәхсән минем өчен бераз гына авыррак һөнәр дип. Авыррак дип әйтә Айгөл апа, һәм үзе меңләгән кеше булган коллективны җитәкләп бара. Менә шул институт вакытында сез бик актив эш алып барасыз. Сез студентлар лигасында да, сәләттә дә һәм институтта булган ниндидер чараларда. Һәм менә шул вакыттан башланып киткәндер инде менә бу сәясәт эше. Әйе, менә мин шундый үземә статистика чыгардым студент вакытында. Күбрәк менә студентлар үз идарәсендә башка шәһәрләрдән, башка авыллардан килгән студентлар кайнаша. Казаннар да бар, ләкин алар статистика буенча әзрәк. Ни өчен дигәндә, чөнки син чыгып китәсең әти-әни йортыннан, менә шундый җылы атмосферадан, җылы мөхиттән һәм үзеңә таныш булмаган зур яңа тормышка чумасың. Һәм әлбәттә сиңа нәрсәдә булса эшләргә кирәк, изләнергә кирәк. Һәм шуңа күрә син бөтен ишекләргә керә башлыйсың. Монда фән булсын, монда иҗат булсын, монда үз идарә булсын, һәм башкалар. Менә шундый юнәлештә укыдыгыз, шундый һөнәргә, профессиягә, ул сезгә тормышыгызда менә әлеге белемнәр кирәк булдымы? Яисә инде башка юнәлештә эшләгәч ул? Әлбәттә кирәк. Бу менә минемчә югары уку йортына кергәч, бу синең беренчедән әлбәттә һөнәрне үзләштерү. Кеше нинди булса өлкәне һәр вакыт менә үзләштерергә тиеш, нинди булса өлкәдә профессионал булырга тиеш. Икенчесе, югары уку йорты ул синең өчен тормыш мәктәбе. Өченчедән, бу сайлау вакыты, чөнки күп кенә кешеләр менә шушы күчкән арада теге зур тормыш юлына күчәләр. Менә шундый нәкъ менә барысын да сынап карый торган момент ул студент вакыт. Һәм инде менә бу матур мезгелдә икенче ноктабызга күчәргә тәкъдим итәм. Безнең икенче ноктабыз Яшьләр эшләре министрлыгы. Нәкъ шулай. Казанның Сәхтиян, Сафьян урамы 5-нче йортта урнашкан Апанаевлар йорты. 18-19 гасырларда төзелгән төбәк әһәмиятендәге мәдәни мирас объекты. Йорт беренче гильдия сәүдәгәре, күн җитештерү хуҗасы Муса Исмагыйль улы Апанаев тарафыннан төзелә. 2 катлы кирпеч бина классицизм стилендә барокко элементлары кертелеп эшләнелгән. Вакытында 4 кыйыклы, биек түбәле 2 катлы кирпеч йортның беренче катында хуҗалык максатында һәм кибет итеп файдаланылган кечкенә тәбәнәк бүлмәләр, икенче катта торак бүлмәләре урнашкан була. Төп фасадны эчпочмаклы фронтон белән тәмамланучы үзәк ризалит бизәгән. Аның үзәгендә чүкеп ясалган рәшәткәле балкон чыгып торган. 1994 елның 22 августында Татарстан Республикасы Балалар һәм яшьләр эшләре буенча дәүләт комитеты оештырыла. Һәм аның беренче җитәкчесе итеп Марат Бариев билгеләнә. 2001 елда Татарстан Республикасы Балалар һәм яшьләр эшләре буенча дәүләт комитеты яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгына үзгәртелә. Бүгенге көндә әлеге бинада үз эшен яшьләр эшләре министрлыгы алып бара. Гомумән, яшьләр минем өчен ул минем яшәү рәвешем. Һәр вакыт балалар, яшьләр янәшәдә. Шуңа күрә яшьләр эшләре министрлыгы ул эшчәнлекнең бер зур өлеше. Һәм инде сәләттә яшьләр эшләре министрлыгына карый дип. Әйе, безнең 2 канатыбыз бар. Берсе ул яшьләр эшләре министрлыгының канаты астында үсүче яшьләр үзәге, икенчесе ул безнең иҗтимагый сәләт яшьләр фонды. Менә яшьләр турында күбрәк сөйләшик инде әлеге ноктада. Барыбер сәләттә яшь үсмерләр күбрәктер. Һәм гадәттә барыбер яшьләр белән эшләү ул аерым бер аның техникасы бар, аерым бер аралашу тоны, подросток булган чорда, теге характерда формалаша, шуңа күрә
авыр характерлы яшьләр дә бар. Менә һәр балага, һәр яшүсмергә ничек юл табырга? Балаларны алдап булмый. Яшүсмерләрне алдап булмый. Алар сиңа я ышаналар, я ышанмыйлар. Шуңа күрә менә синең сүзләрең белән синең аларга карата мөнәсәбәтең һәм синең эшләрең барсы да тәңгәл килергә тиеш. Һәм әгәр дә беренче тапкыр ышанычны югалтасың икән, икенче тапкыр аны яулау бик авыр. Шуңа күрә бу менә шушы серләрнең берсе. Икенчесе ул әлбәттә балаларны ярату. Әгәр дә яратып алар белән эшлисең икән, алар сиңа карата шулай ук мәхәббәт кайтаралар. Өченчесе әлбәттә аларның телендә сөйләшергә кирәк, заманча булырга кирәк. Аларны аңламасаң, берничек тә булмый. Безнең эшчәнлек менә яшьләр белән, яшүсмерләр белән эшчәнлек файдалы дип әйтим. Менә балалар күп очракта әти-әниләре, укытучылары белән бүлешә алмаган әйберләрне, менә алардан яшь аермасы зур булмаган, әйтик 18-19 яшьтәге әйдәманнар белән бүлешә алалар. Һәм барбер сәләт ул гел трендта, һәм җырлар булсынмы, ул мерч булсынмы, бөтен яктан менә нәкъ яшьләргә ошаган, ләкин шул ук вакытта ничектер миллилекне саклап калу, принципларны саклап калу, тәрбиягә зур игътибар бирү. Балаларны катнаштырырга кирәк үзләрен беренчедән. Теге алар өчен генә эшләп булмый. Теге алар үзләре дә менә безгә шушы кызык, менә безгә менә бу ошый, без менә үзебез эшли алабыз. Шуңа күрә без сәләт клубларында булган балаларны да шулай катнаштырабыз безнең эшчәнлеккә. Һәр вакыт алардан сорыйбыз, аларга нәрсә кызык. Һәм инде менә милли һәм заманча дигәндә шулай. Балалар бүгенге көндә алар телефонда, интернетта, гаджетларда, бу сер түгел, бу нормаль күренеш, бу нормаль яшәеш. Һәм алар анда күп мәгълүматны шуннан алалар. Һәм әлбәттә, менә җырда әйтик, ул татарча, әйе, алар аңа бии башлыйлар, алар аны тыңлыйлар, җырлыйлар, хәтта телне белмичә дә җырлыйлар. Аннары гына төшенә башлыйлар. Вау, бу бит татарча икән, татарча да заманча була ала. Менә шундый кечкенә генә алымнардан әлбәттә балалар белән телгә карата, мәдәнияткә карата аларның мөнәсәбәтләрен үзгәртеп була. Идә әниләре, әтиләре белән сөйләшә алмаган темаларга менә әйдәманнар белән сөйләшә ала дип. Минем берничә тарих ишеткәнем бар, менә шулай сменаларда булган хәл бу. Бала соңгы көнне елый кайтасы килми дип, һәм әлбәттә теге бик еш елыйлар соңгы көнне, минем кайтасы килми, чөнки монда шундый шәп иде дип. Була шундый очраклар, бала ачылып китә һәм әйтә, минем менә идә авыр шундый мөхит дип. Авыр, мин әти-әнием белән аралаша алмыйм. Һәм бала әйтә, минем сәләттән китәсем килми, чөнки минем мондай даманым бар, һәм ул мине тыңлый. Һәм мин аның белән аралаша алам, һәм мин аның белән менә булай сөйләшә алам дип. Без бөтен дөньяны үзгәртә алмыйбыз. Бу билгеле. Баланы үстерүче кешеләр, баланы кеше итүче кешеләр ул әти-әниләр. Без ярдәм итәбез. Без бергә катнашабыз шушы эшчәнлектә. Сәләттә без балаларга менә шундый дустанә мөхит төзибез. Һәм алар өйгә кайтып киткәч тә менә шушы кайдаманнары белән, шушы яңа дуслары белән аралаша алалар. Шулай социаль челтәрләрдә дә төрле төркемнәр бар, төрле чатлар бар, алар анда да аралашалар. Әйтик, безнең сәләт мәктәбе бар. Бар сәләт клублары. Ул теге 18-7 көнлек кенә актив көннәр түгел, менә ел дәвамында эшләүче шундый мөхит. Элек барыбер сәләткә олимпиадаларда җиңгән генә балалар йөри, ниндидер юллама алып, елга 200-300 бала бара алгандыр. Хәзер меңләгән бала бара ала, һәм юллама алалар, путевкалар бар, алар төрле юнәлешләр сайлый алалар. Менә беренче яктан бу шәп, чөнки һәр бала да монда булып карый ала. Икенче яктан менә ничектер одаренный балаларны гына алу, уку ягыннан шәп булган, көчле булган балаларны гына алу. Менә үсегез менә моңа ничек карыйсыз? Әйе, төрле бала килә ала. Әйтик, мин сәлкеш булганда безнең җәй көне анда бүтән җәй дәвамында якынча 7-8 алан гына бар иде. Хәзерге вакытта бу аланнар саны җәй көне генә 30, ел дәвамында 50-дән артык. Һәм әлбәттә анда катнашыр өчен
балалар саны да күбәя. Һәм ул гына да түгел, форум барлыкка килде. Форум зур күләмле чара һәм анда берничә мең бала катнашалар. Нәрсәне әйтәсе килә, төрле проектларда төрлечә шартлар тудыра. Әйтик, Сәләт Раушан дигән алан бар. Анда чынлап та олимпиадаларда катнашкан һәм яше буенча 7-8 сыйныфтан гына башлап балаларны без кабул итә алабыз. Һәм татар телләре камил булган. Башка аланнарда без телне дә карамыйбыз. Телне беләсеңме? Юк, белмим. Өйрәнәсең киләме? Әйе. Димәк, сиңа монда рәхим ит. Һәм бу нормаль күренеш безнең өчен, чөнки без күбрәк баланы җәлеп итә алабыз. Һәм инде алар үзләре аннары сайлый башлыйлар. Һәм үзләре карый башлыйлар. Ого, менә шушы проектка эләгер өчен миңа күбрәк олимпиадаларда катнашырга кирәк. Сәмрухта җиңеп, сәлкеш булып җиңәр өчен миңа шулай ук ел дәвамында эшләргә кирәк. Мин моңа бик әйбәт карыйм. Андый бурычны Рөстәм Нургалиевич куйды, күбрәк сәләтне киңәйтергә, күбрәк балаларга мөмкинлекләр бирергә һәм чынлап та күбрәк балалар катнаша ала дигән әйбер бит инде ул. Һәм инде Бу дәрәҗәне төшерми сезнеңчә? Юк, бу дәрәҗәне төшерми, бу дәрәҗәне арттыра. Һәр бала чынлап та сәләтле. Аның сәләтен күрә белеп һәм аны ашырга мөмкинлек тудырырга кирәк. Шул гына. Сәләт турында төрле сүзләр йөри, аеруча теге сәләттә булмаганнар карый да, бу бит гомумән сектага ошаган диләр. Һәм бу кемдер инде моны шаярып әйтә, кемдер теге үзләре дә үзенчә теге яратып әйтә, кемдер чыннан да менә булай читтәрәк тора. Менә бу фикергә ничек карыйсыз? Барысы да секта. Минем гаиләм, ул минем өчен, безнең гаилә әһелләре өчен ул секта. Сезнең гаилә шулай секта. Теге яхшы яктан әйтеп, шаяртып әйтәм. Секта ул нәрсә? Без әйтәбез, сәләт ул акыл, рух, тел берлеге. Менә шундый принципта, миссияда яшәгән зур балаларны берләштерүче, телне, мәдәниятне үстерүче, балаларның сәләтләрен үстерүче мөхит, һәм әгәр дә аңа тартылалар икән, минемчә бу уңай күренеш. Ләкин бу ачык мөхит. Телисең икән, кил катнаш. Әгәр дә сиңа авыр икән, бу сиңа туры килми икән, димәк, сине беркем дә тартмаячак. Юк, син катнашасың, син килдең, инде катнашасың. Юк, шундый әйбер юк. Чөнки бөтенсенә ошаса, аның тәме бетә. Менә үзегез дә әйттегез, быел хәзер җәй дәвамында 30дан артык алан эшләп килә дип. Һәм елдан-ел яңа аланнар барлыкка килә, кайберәүләре эшен туктата, киресенчә. Менә быел нинди яңа аланнар бар, нинди яңа проектлардыр бәлки. Җәй көне безнең традицион аланнар да бик күп. Раушан, Рухият, Гайрәт, Биләр каласы һәм башкалар яңа аланнар да бар. Икенче ел рәттән яңа алан бар, ул Алмагач бакчасы аланы. Бу елгы яңалык ул безнең Шаян аланы. Һәм анда телевидение белән, медиа юнәлеше белән кызыксынган кечкенә яшьтән алып балаларны без чакырабыз безнең аланга. Ул форумның 6 сменасы булачак Биләрдә, традицион рәвештә җәй буе июньнән алып августка кадәр без Биләрдә. Менә шулай әйдәманнарны ел буе әзерләдек, программалар әзерләнә һәм кем тели, без сезне көтәбез сәләтнең аланнарында. Әйдәманнарга килгәндә безнең аларның 90% сәләттә үскән балалар. Әйдәманнарга карата без менә иләкне чынлап та бик игътибарлы итеп иләк аша уздырабыз аларны. Чөнки балаларга тел мәсьәләсен без куймасак, әйдәманнарга куябыз. Чөнки менә татар телле мөхитне балалар өчен төзүче, булдыручы кешеләр ул әйдәманнар. Елдан-ел әйдәманнарны табу ул бер бурыч, бик авыр сорау дип әйтмәс идем, чөнки алар бар, алар сәл кешеләрдән үсә торган кешеләр, аларны әйдәман булырга теләкләре булган кешеләр бик күп, һәм шулай ук безнең тәҗрибәсе булган һәм әле тәҗрибәсе булмаганнарны да без карыйбыз, аларның саннары туры килергә тиеш. Менә шундый критерийлар бар һәм без алардан тайпылмыйбыз. Мин директор булам дигән хыялым да юк иде, дөресен генә әйткәндә, чөнки бу ничектер табигый рәвештә килеп чыкты. Сәләт йорты. Сәләт яшьләр үзәк дәүләт оешмасының йорты Казаныбызның иң кызу урыннарының берсе. Чөнки әлеге йорт һәрвакыт сәләтле балалар белән тулы.
Элегрәк әлеге бина Шамов йорты дип аталган. Чөнки 1908 елда биредә күренекле Казан иганәчесе, беренче гильдия сәүдәгәре Яков Шамов яшәгән. Әйе, менә үземне үстерергә мондай амбиция бар, үземне көчәйтергә, чөнки син конкурент булыр өчен, син үз эшеңне башкарыр өчен чынлап та үсәргә кирәк. Яңа белемнәр, яңа тәҗрибә, яңа әйтик вызовлар, көндә барысы да үзгәреп тора. Көндә түгел, секунд саен, минут саен яңалыклар килә. Инде менә мин шундый министр буласым килә, яисә менә премьер-министр буласым килә дигән амбиция миндә юк. Чөнки вазифа ул бит форма. Аның эчтәлеге мөһим. Син нәрсә белән шөгыльләнәсең, нәрсә белән яшисең, нәрсә белән янасың. Менә минем үз эшчәнлегем миңа бик ошый. Мин эшчәнлекнең нәтиҗәсен дә күрәм. Балалар белән эшлибез, яшьләр белән эшлибез. Һәм әгәр дә дөрес эшли беләсең икән, ул яңа вазифалар үзләре сиңа килеп ябышырлар. Минемчә, мин шундый форматта яшим. Әгәр дә әйтерләр икән башка җиргә күчеп эшләргә, мин бит теге сәләттән аерылып яңа вазифа алам дигән сүз түгел. Бу минем өчен эш, бу минем өчен миссия, минем миссиям, һәм мин аны барыбер дә башкарачакмын. Нинди вазифада булсам да. Аннары барыбер бит инде әйтәләр, мәсәлән, мин монда ничә ел эшләдем һәм мин үзем бирә алганны бирдем, әлеге урын миңа бирә алганын алдым дип, сездә андый хисләр юкмы? Андый хисләр юк. Чөнки сәләтнең дә үсеш кырлары, горизонтлары билгеле түгел, үземнеке дә билгеле түгел. Шуңа күрә без, әгәр дә мин файдалы була алам икән, мин дәвам итәм. Белмим нинди рольдә. Миссия дип сөйләдегез, үзегез бер җөмлә белән формалаштырырга кирәк булса, үзегезнең миссиягызны ничек билгелисез? Тормышны яхшы якка үзгәртү. Ни күләмдәге тормышны әйтә алмыйм. Ни кадәр кулачлый алам икән, шул кадәр булсын. Әлбәттә үзем генә түгел, әлбәттә команда белән, гаилә белән. Менә команда дип сез бик күп сөйлисез һәм командага бик зур игътибар бирәсез. Менә үзегезгә команда туплаганда сез нинди сыйфатларга карыйсыз һәм нинди сыйфатларга аеруча менә мондый сыйфатларны мин кабул итә алмыйм дип бәялисез? Командага килгәндә, минемчә, беренчесе кеше башкарган функциясендә профессионал булырга тиеш. Менә эшен белеп эшләргә тиеш. Белмәгән очракта да белергә омтылырга тиеш. Икенчесе кешелеклек сыйфатлары. Чөнки намуслык, чөнки кешелеклелек, кешегә мәрхәмәтле булу бу бик кирәкле. Әйберләр тормышта һәм ансыз булмый. Никадәр син сәләтле, никадәр син башлы булсаң да, син кешелек сыйфатлары белән эш итәргә тиеш. Өченчесе, без сәләткә карап әйтсәк, әлбәттә сәләт принципларын кабул итү, әлбәттә шушы мөхитнең низамәтләрен дә, миссиясын да үз миссияң итеп кабул итү. Сез үзегезне нинди җитәкче буларак бәялисез? Теге катгый, кырыс, яисә киресенчә кайбер урыннарда йомшак? Төрлечә була ситуацияга карап. Мине кайбер кешеләр син усал кеше диләр. Бәлки шулайдыр. Бәлки кайбер вакытта артыграк йомшак та була аламдыр. Андый моментлар да бар. Хәтерлим, менә беренче директор булганда минем төрле яшьтәге команда иде. Күбрәк миннән олырак кешеләр эшли иде. Һәм аларга нинди ишекләрне ачып, алар белән нинди телдә сөйләшүләр, ничегрәк бурычлар куюлар, минем өчен авыр иде башлангыч чорларда. Үземне бәяләү бик авыр. Кешеләр бәяли торгандыр. Үземә килгәндә ситуациясына карап. Эшегез теге күп булса да, һәм ул менә сәләт йортында гына түгел, төрле базаларга барып, гел юлда булсагыз да, сезнең күп кенә хоббиларыгыз бар. Әйе. Менә шулар турында сөйләшеп алыйк әле. Спортка килгәндә бокс белән шөгыльләнәм. Бу минем өчен бик кызыклы спорт төре. Мин аны үз итәм. Атнасына минимум 2 тапкыр шөгыльләнәм бокс белән. Шулай ук ашарга пешерергә яратам. Шулай ук социаль челтәрләрне алып барам. Бу бер яктан эш булса да, икенче яктан бу ничектер минем аралашу мөмкинлеге, гаилә белән вакытны үткәрергә яратам, машинаны йөртергә яратам. Шөгыльләнәм дип әйтә алмыйм, ләкин вакыт булганда шәһәрне урап чыгарга яратам. Яисә картинга барып кайтып анда
энергияны бушатып чыгарырга яратам. Бу искиткеч зур исемлек һәм менә күп кенә хоббиларыгызда теге сез менә булай карап торганда йомшак, бик тыныч кешегә охшасагыз да, хоббилар шундый бокс, тизлек һәм буда ниндидер баланс тудырадыр. Бәлки шулайдыр, белмим. Миңа әйттеләр, сез бик еш, шундый сорау бирергә яратасыз, синең соңгы укыган китабың дип. Бүген минем сезгә андый сорау бирәсем килә, сезнең соңгы укыган китабыгыз нинди? Китаплар укырга да яратам. Узган ай Рамазан айы иде, шуңа күрә мин Коръән тәфсирен укыдым. Һәм хәзерге вакытта мин укыйм Метавселенная дигән китапны. Һәм параллель рәвештә укып бетерә алмыйм, ничектер ул минем теге берничә бит кенә укылып бара, селфи дигән китап. Менә шуларны укыйм. Һәм инде безнең менә ахырда шундый яратып бирә торган сорауыбыз бар. Сезнең нинди дә булса тормыш девизыгыз, тормыш принципыгыз бармы? Тормыш девизы дигәндә алар берничә, менә теге башка килеп керә торганнары. Хәрәкәттә бәрәкәт, һәр вакыт хәрәкәттә булырга кирәк. Яхшылык җирдә ятмый, яхшылык эшләргә кирәк. Никадәр булдыра аласың, шул кадәр яхшылык эшлә. Һәм менә шул. Шәп. Балаларга, яшьләргә һәм бәлки үзегезгә яшь чакта нинди киңәш бирер идегез? Кыю булырга, кызыксынырга, күп әйберләр белән кызыксынырга, менә кечкенә вакытта, яшь чакта менә барысын да татып карарга кирәк. Кызыксыныгыз, яңа белемнәр алыгыз, чөнки һәр вакыт безнең ми эшләп торырга тиеш. Новый нейронный связи, яңа нейрон челтәрләрне булдырыгыз. Һәм инде кеше булыгыз, иң мөһиме кеше булыгыз, гаиләгезне яратыгыз, шәһәрегезне яратыгыз, мәктәбегезне яратыгыз, яшәгән җирегезне яратыгыз һәм яратудан барысы да башлана. Һәм инде менә шундый матур мизгелдә әле тамамламыйбыз, бүләк качыруга күчәбез, шундый матур безнең традициябыз бар. Әйдәгез, без сезгә бүләк итәбез. Безнең мерч дип әйттек, без бүген тапшыруда заманча, матур һәм кызыклы безнең Биляр форумы ул безнең алдынгы проектның берсе. Һәм Биляр форумының җылы киемен, толстовкасын без сезгә бүләк итәчәкбез. Шәп. Менә шундый зур күләмле бүләк бездә бүген һәм искиткеч толстовка без инде команда белән күз салдык. Моңа әлеге бүләкне без куеп качырабыз. Безнең менә артыбызда Сәләт йорты. Сәләт йорты янында капкалар кирип китә һәм менә шул капкалар тирәсендә әлеге бүләкне эзли аласыз. Моның коробкасы бик зур. Миңа калса игътибарлы булсагыз, бик тиз табачаксыз. Кемгәдер бәхет елмаер. Һәм тапсагыз, безгә языгыз. Мин таптым аны дип фотолар җибәрегез, чөнки безгә бик кызыклы кем булачак.